Альбина, менә bir шәлне бәйләр өчен күпме вакыт кирәк? Bir şelni beyler için pişirak dübütten alıp da готовы изделия әзер şel için 480 saat gerek. 480 saat. Сезнең өлкәдә хәзер иң яшь шәл бәйләүче һәм иң өлкән яшь шәл бәйләүче кем? İң өлкәнне 87 yaş, иң яшенә 42 yaş. Менә, biz инде аның өстендә бик эшлибез. Үзебезнең хисабыбызга яшь балалар шәл бәйләргә өйрәтәбез. Менә шул 82 яшьлегенең исем фамилиясын да әйтегез әле. 82 яшьледә шәл бәйләү бик әйбәт бит инде ул. Сәкинә Нигъмәт кызы. 87 яшь аңа. 87. Сез бәйләгән шәлләрне кайларга алып китәләр? Кемнәр аларны ябынып йөри икән? Беләсезме, без инде хәзер шәлләрне заманча итеп кабул итәбез, әйме? Шуңа күрә бөтен илдәге хатын-кызлар безнең шәлне иңнәрендә йөртәләр. Туймазы районнан, Башкортстаннан татарлар менә кунакка сезгә килдек инде, бал күтәреп. Умартачылык белән ничә ел шөгыльләнәсез? Мин үзебез инде умартачылык белән 2004 елдан бирле шөгыльләнәбез. Шушында менә 16 ел эчендә азрак опыт алдык. Менә сезгә монда кунакка икенче тапкыр киләбез. Шулай инде менә. Товарыгыз сыйфатлымы соң ничек? Товарыбыз бик сыйфатлы. Ашарга кирәк инде балны, ул бит. Бүтән ширләрдән дә ярдәм итә. Кайлардан җыя сезнең бал кортлары балны? Урмандар бар, шуннан соң урман ичендә инде, в основном урманда пчела семьялар тора инде. Шуннан соң сезоны җитсә, шимишкәгә дә чыгабыз, гречкага да алып чыгабыз, прицепларга тагып төшәбез дә инде. Ничә баш умарталык? Бүгенге көндә минем үземнең 80 баш инде примерно. Сатырга урыннарын таба аласызмы? Ул бит сату үзе бер бәлә. Сату действительно бер бәлә инде, ул менә продукциясын җыябыз, сатырга урын бик кыен, потому что конкуренция күп. И хәзерге вакытта менә о русский мед үзләре ниндидер химикатлар кушып чыгаралар, и аны ниядер халык ала инде, ни өчендер. Кыйбат та ул саталарында натуральный балны бик азрак алгалар инде, ни өчендер кыйбат булганга инде. Алайса менә сездән хәзер лайфхак әйме безнең тамашачыларыбызга шын балмы икәнен, яисә ниндидер ясалма сыйфатсыз балмы икәнен каян белергә? Кулны йөрәккә куеп әйткәндәй, бит ул bütün balны анализ ясамыйча бер кешедән тәмнәп кенә алып булмый. Кайберәүләр карандаш белән тикшереп карый, аны дөресен генә әйткәндә пчеловодның инде совесендә. Җиденче тапкыр киләбез. Бу күргәзмәгә бик әһәмиятле, яхшы кешеләр, яңа кешеләр белән танышабыз. Бик әйбәт. Үзегезнең продукциягызны сатыр өчен клиентлар таба аласызмы? Ничек, кая урнаштырасыз? Үзебезнең сату өчен клиентлар табабыз. Мәскәү өлкәсендә күп сатабыз, Татарстанда, Ульяновск, Самара, төбәкләргә җибәрәбез. Бәгән киңдә Аллага шөкер. Менә моның хәтле продукцияны җитештерер өчен әлбәттә иң беренче чиратта эшче көч кирәк бит инде. Ничек сез халыкны эш белән тәэмин итәсезме? Без инде 10 кеше эшли, откормочный площадкабыз бар, убойный цех и колбасный цех переработка. Күпме продукция җитештерәсез? Айына 10 тонна колбаса җитештерәбез, готовый продукция. Үзебез эшкәртеп, малларны откормый итеп 25 тәрле продукция җиткезәбез. Хәзер бит инде без барыбыз да азык-төлекнең сыйфатлы булуын телибез. Шундыйны эзлибез, яме хәләл булсын, сыйфатлы булсын. Сез менә үзегезнең сатып алучыларыгызны нәрсә белән ышандыра аласыз? Менә минекен алыгыз, минеке иң шәбе ди. Biz үзебезнең әйберне выставкаларга, төрле выставкаларга йөртеп, дегустациялар ясап, шул чиракта гына кеше аңлый, нинди продукция икәнен, и авыл җирендә эшкәртелә торган әйбер, минемчә, бик сыйфатлы була. Бу иттән, сугып итеннән, ат итеннән
Edir bulurga kerek bunu kızın o günde işlerge ol çırdakta nite valitsa. Nice aylap? 4 ay. Даже полгода вот. Nişiksin yaratıp alalar mı sizin produksiyonu? Da bik süyeler bizdeki, bik temlik azıbız. Baylarga jiberesiz? Meskevlerge, Nijni Novgorod. Kaya spruz barşında. Tatarlar bizden cennet isimleri. Babamla çanaları yetakçısı Sayın Taşlı gazetede var. Karnımda da dışarıda çalışanlar onlar üniversiteye evlenmeyi gitmediler. Bunlar arasında doğru katlaştı. İlk birinci sobaların aktiviteleri konsistike getirdiler. Ne aktiviteler? Bunda Türkiye'deki Tatarovlarla katlaştı. Burada katlaştıran şeylerin büyük Tatarovlar. Büyük Tatarovlu oğlunun mağdurluğundan şartları yükseltti. Biz keldik Respublika Mordoviya'dan, Irmadanskiy rayonidan, Selo Belozeriyadan. Biz bugungi sekinga ko'rsatamiz o'zimizning produksiyalarni, novoynilar, texnologiyalar bilan. Подборындым semishkalar, karpayskilar, soленыйлар, tozlaganlar, mandi elitnilar, представляем чак-чак, Казанның чак-чагын, подборындым карпайский, и сушкилар тоже подборындым карпайский. Bugungi sekinga shul produksiyani biz экспортируем Европага. На сегодняшний день мы в Европада уже 10 лет на рынке. Он ел уже поставляем. Чак-чакны уже поставляем второй год, но iki yılga объемны подняли чак-чакны. Чак-чакның көтәрелүе iki sebebi var. Birisi название бренда, ikincisi качество. Чак-чакны bizga işləyirlər BKK fabrikası. BKK fabrikası var bizning kontraktımız. Bugungi sekinga big yaxshi o'ng'ishli kontrakt bo'ldi. Alarga da yaxshi, bizga da yaxshi. Eksportda biz ani ko'p Yevropaning ko'p yerlarida ol chak-chak присутствует. Germaniyada, Fransiyada, Belgiyada, İspaniyada, Kiprda. 20-yilning yil bitishida biz отправили birinchi поставканы Izrailga chak-chakni. Biz ko'ryapsiz keladi, что biz chak-chakni Izrailda da объемын ko'taramiz. Men o'zim Eşmekar Kalam'ın o Karpay'da direktör pay eksportu. Men o'zim занимателем eksportman. Neçə yıllab indi eşmekarlık bilen şöyle? Eşmekarlıklardan занимаюсь 2002 yıldan elep. 2002 yıldan 2010 yılda çıktım men Avrupa stranasına eksportman. Emine bu eşmekarlar jeyini vaktinde kur gezmede katnaşı sizin için nindi de bulsa fayda getire mi? Yok, bizge getiredir. Bizning munda bilalar, bizge big благоприятный күрешерге sizning prezidentingizman, başka nelermen alar bizni bilalar. Biz alarını bilemiz. Men alarman күрешimde big faydalar alamın. Mina big Tatarya, mina yakın.